Кем ничек ярдәм итә ала? Вакытлыча мобилизацияләнүчеләр өчен Татарстан районнарында һәм башкалабызда төрле акциялар уздырыла. Ул нинди акциялар, матди һәм психологик ярдәмне кемнәр күрсәтә? Бу турыда алдагы язмада. Башкалар язмышына битараф булмаган казанлылар мобилизацияләнгәннәргә кирәк булган әйберләрне җыю өчен теләктәшлек төркемнәре төзи. Исемлектә гигиена кирәк яраклары, төймәле телефон, җылы киемнәр. Безнең кулҗылылар аларны саклап калсын, дәртләндереп турсын өчен менә шундый эшкә тотындык. Шулай ук төрле фондлар аша да ярдәм итәргә теләүчеләр бар. Мәсәлән, бик күп кеше Зәкят хәйрия фондының акчалата ярдәм акциясендә катнашкан. Алар арасында сәнгать әһелләре дә, блогерлар да бар. Җыенысы 1 миллион тирәсе акча җыелган. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен кирәкле мәгълүмат Диния нәзарәте сайтында. Акция әле дә дәвам итә. Татарстан мөселманнары диния назараты шундый карар кабул итте. Шушы Татарстаннан барган мобилизациягә эләккән егетләребезгә дуга ягыннан да һәм матди яктан да ярдәм күрсәтү. Һәм Аллаһның биргәненә шөкер, шушы Зәкят Татарстан диния назаратының Зәкят фондында миллионга якын хәзерге вакытта менә 2 көнгә акча җыелды, әлхәмдүлиллаһ. Һәм менә шушы акчага без хәләл тушонкалар, казылыклар әйеме, азык-төлек шушы егетләребезгә без хәстәрләячәкбез. Шулай ук бит инде термо киемдә, мамык, йон, носкилар да булачак, Алла биргән булса, бәяләйләр дә әзерлибез, аптечкаларда. Һәм инде әлбәттә шуларны без егетләребезгә сатачакбыз. Шулай ук мобилизацияләнүчеләрнең туганнарына эмоциональ киеренкелекне җиңәргә Казан епархиясе дә психологик ярдәм күрсәтә. Первая реакция, конечно... Беренче реакция паника, аннары аңлашабыз. Безнең бурыч төшенкелеккә бирелүдән коткару. Очрашулар һәр җомга көнне кичке 6-да Мәскәү урамының 39-нчы йортында уза. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.